Біз андый ук хәлдә түгел әле татарлар. Кирәкме безне ЗАГСларга куып кертеп үрчетергә? Просто менә бар да яхшы әле, бар да тәртиптә. Бүтән кешедә бар инде ул шундый сәерлекләр. Ярар. Сәлем, бүгінгі шығарылышта Алексеевскта тулысынча татар тілінде узган никах, Мәскәүдә туфрак ашарга яратучылар өчен оештырылган күргәзмә һәм Аризона штатында үзен урлауны инсценировать иткән егет. Хәзер тулырак. Алексеевскта никахны теркәү тулысынча татар тілінде узган, дип яза Татар-информ. Мондый төр хәбәрләрне укыгач, миндә генә ступор барлыкка килә башта. Укыгач та мин уйладым инде. Ну, бәлки бу егет белән кыз, хәзер инде ир белән хатын татар милләтеннән түгелдер, башка милләттәндер һәм алар шулай татар мәдәниятен өйрәнергә теләгәннәрдер дә, татар телендә никах уздырырга теләгәннәрдер. Юк, шипши татар егет кызы, хәзер инде гаиләсе. Аннары уйладым, ну ярар безнең анда Алексеевскта Татарстанның башка районнары белән чагыштырганда, руслар татарларга караганда күбрәк булган район. Бәлки шуңа күрәдер дип, но анда татарлар 30%, 3 түгел, 13 түгел, 30. Һәм нәрсәгә бу турыда шулай дип язырга? Мин аңлыйм, телләрне саклау елы, саклау һәм үстерү елы тегесе монсы, әле аны шулай дип язганнар. Район җитәкчесе килеп яшьләрне котлады, аларга бәхет, шатлык теләде, тегесе монсы дип. Мин бу хәбәрне укыганнан соң шундый бер искә төшә. Бар бит шундый хәбәрләр, сезгә дә очраганы бардыр инде. Галимнәр кызыл китапка кертелгән һәм югалу куркынычы янаган ниндидер төр хайванны үрчетү ярдәмендә популяциясын саклап кала алганнар. Анда ниндидер төр хайван урынына татарлар дип өстәп куясы килә инде. Без андый ук хәлдә түгел әле татарлар. Кирәкме безне ЗАГСларга куып кертеп үрчетергә һәм шул турыда зурлап хәбәрләр язырга? Бар да яхшы әле, бар да тәртиптә. Һәм бик ансат булыр иде, әгәр дә милли үзаң, мәдәният һәм тел белән кызыксыну ДНК ашагына күчә торган булса, геннар белән генә күчә торган булса, искиткеч җайлы булыр иде, әмма кызганыч, это так не работает. Шуңа күрә башка юлларында эзләргә кирәк телне һәм мәдәниятне үстерү өчен. Мәскәүдә төрле туфрак үрнәкләре тупланган күргәзмә эшли башлаган һәм ул гади генә туфрак үрнәкләре түгел, ашап карарга яраклылары. Машару тәхәллүсле рәссам 2012 елдан бирле дөнья буйлап шундый ашап карарга яраклы туфрак һәм акбур үрнәкләре җыеп йөри. Әмма рәсми рәвештә бер генә туфракта ашарга яраклы дип билгеләнми. Бу инде төрле кабиләләрдә һәм халыкларда ашау буларак кулланылган туфрак һәм акбур үрнәкләрен җыеп йөри Машару. Һәм әлеге күргәзмәдә 400дән артык төр туфрак һәм акбур бар. Бу тәҗрибәле туфрак ашаучылар сүзләренчә, билгеле бер төр туфрак ашау баш авыртуын, теш авыртуын яхшыртырга, җиңеләйтергә һәм шулай гомумән кешенең хәлен җиңеләйтергә сәләтле дип белдерәләр. Мин үзем бик ул кадәр күп туфрак ашаган кеше булмасам да, минем бераз тәҗрибәм бар. Мин кичкенә вакытта, мич бар бит инде, хәзер ул мичне сүттеләр. Шул мич артына кереп утырып, анда моның кадәр кичкенә генә ара бар иде, стена белән, агач стена белән мич арасында. Шуны акшарлы өлешен куптарып, кирпеч арасындагы кызыл балчыкны ашый идем. Ул миңа, белмим, баш авыртуында басмады буга инде, ул минем теш авыртуында басмады. Әмма менә шунда качып пысып утырып, караңгыда шуны ашау, ул искиткеч рәхәт иде, ул бер үземлек халәте искиткеч рәхәт иде. По-любому сезнең дә кичкенә вакытта нәрсәдер ашаганыгыз бар инде, шундый сәер-сәерәбләр. Кичкенә вакытта булмаса, үскәч инде, мәсәлән, безнең тулай торакта торганда, күрше бүлмәдә тора торган кыз карабыдай боткасына шикәр шакмагы кушып ашый иде. Шикәр шакмагын салады, шуны ватып ашый, яки шикәр урынына кайнатма тугылап ашый иде. Тузлы суда пешкән карабыдайга. Бүтән кешедә бар инде ул шундый сәерлекләр. Ярар. Аризона штатынан Брэндон Соулс исемле берәү үзен урлауны инсценировать иткән. Тәртип буенча аңлатам. Бу хәлләр 10 февраль көнне кичке якта башлана. Полиция бу егетне су башчысы янында табып ала. Аның куллары бәйләнгән була, авызында чүпрәк. Егет сүзләренчә, аны битлекле 2 кеше урлап киткән була. Бу егетнең әтисенең зур акчалары өчен. Әмма полиция бу версияны тикшергәннән соң аңа бәйле бернинди дәлилләр тапмый, камерада да бернинди тотып алырдай дәлилләр булмый, камерада бер нәрсә күренми.
Һәм ахыр чиктә егет әйтергә мәҗбүр була инде, мин моны үзем уйлап чыгардым, үзем оештырдым дип. Моны оештыруның сәбәбе просто менә ул егет эшкә барырга теләмәгән. Һәм шуңа күрә шундай бер уйлап чыгарган. Мин аңлар идем, бу кешегә 40-50 яшь булса, ярар 30 яшь булса инде, әзрәк эшләп караган да горык булган һәм шуңа күрә шундай нишәргә белмәгәч, шундай адымга барырга булган. Әмма бу егеткә 19 яшь. 2 көн эшләгәндер инде ул. Хәзер егет үзенең теләгенә ирешкән, аңа эшкә барырга кирәк түгел, чөнки аны эштән куганнар. Сез эшкә бармас өчен нинди әйберләр, нинди адымнарга барырга әзер? Жерар Депардьены көчләүдә гаепләгәннәр. 20 яшьлек актриса 2018 елда Жерар Депардье үзенең Париждагы квартирасында аны 2 тапкыр көчләвен белдерә. Һәм судка мөрәҗәгать итә. 9 ай буе тикшергәннән соң бернинди дәлилләр дә табылмый. Әмма кыз яңадан судка бирә, яңадан тикшерә башлыйлар һәм ахыр чиктә Жерар Депардьены гаепле дип табалар һәм әлегә суд карары билгеле түгел. Миндә бары бер генә сорау, кайда йөргән ул кыз 3 ел буе бу хәлдән соң? Әгәр кеше шундый хәлгә юлга икән, мин ничектер менә шулай җиңел генә сөйлим, Алла сакласын, андый хәл белән очрашканым юк һәм очрашырга да язмасын. Андый хәл була калмасын, әмма андый хәл була калса, аны үзеңдә тотырга, яшерергә кирәк түгел, аны шундук барып әйтергә кирәк. Сине нәрсә белән генә куркытсалар да, нинди генә сүзләр әйтсәләр дә, синең үз гомерең һәм синеңа үз-үзең белән яшисе әле тагын күпме. Аны үз эчендә тотып яшәү котышкыч. Һәм җинаятьче үзенең гаебен алырга тиеш. Әмма мин монда хәзер ниндидер нахак сүзләр дә әйтергә куркам. Әмма бу нишләптер берничә ел элек Харви Вайнштейн белән булган хәлне хәтерләтә. Һәм әгәр дә бу Жерар Депардье белән булган вакыйга, Харви Вайнштейн белән булган вакыйга юнәлешен алсам, мин аптырамам шикелле. Франциядә студент кызларга хатын-кызлар гигиенасы өчен кирәк-яракларны бушлай өләшәчәкләр. Франциядагы тулай торакларда, кампусларда хатын-кыз гигиенасына кирәк-яраклардан тампон, прокладки әйберләр урнаштырылган автоматлар куелачак һәм кызлар кирәк вакытта үзләренә ала алачаклар. Мондый тәҗрибә беренчеләрдән булып узган ел Шотландия күрсәткән иде, менә хәзер Франция. Бу бик яхшы, бу искиткеч яхшы. Бу хәбәрне укыганнан соң мин нигәдер мондай инициативаның нигезендә кызларда гигиена тәрбиясен арттыру һәм кызлардагы оялуны җиңәргә ярдәм итү ятадыр дип уйлаган идем. Әмма чынбарлык күпкә моңсу икән. Франциядә студент кызларның 3 кызның берсе үзенә хатын-кыз гигиенасына кирәк-яракларны алырга акча таба алмый икән. Һәм шуңа күрә хакимият менә шундый юлга барырга булган. Суть Медиа Россия студиясы белем бирү һәм мәдәни оешмаларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән конкурс башлап җибәргән. Бу конкурс регуляр рәвештә оештырылачак һәм оештыручылар ай саен бер берләшмәне сайлап алып, аңа сайт ясап бирәчәкләр, фирменный стильне булдырып, һәм бер ай буе социаль челтәрләрне алып барырга ярдәм итәчәкләр. Әлеге конкурста Санкт-Петербург һәм Мәскәүдә булмаган барлык оешмалар, мәдәни һәм белем бирү оешмалары катнаша ала. Моның өчен менә хәзер сез монда күрә аласыз әлеге медианың, әлеге студияның эшләрен. Заявканы тутырга кирәк булачак һәм заявкада үзегезнең берләшмәнең үзенчәлекләрен, максат бурычларын һәм нинди ярдәмгә өмет итүегезне билгеләргә тиеш булачаксыз. Беренче өлеш 15 мартка кадәр кабул итә, ягъни 15 мартка кадәр сез заявка калдыра аласыз, инде шулай ул алга таба ай саен дәвам итәчәк. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.